Xayrli kech исәмсез, эфирда батырлар тапшыруы һәм бүгенге тапшыруда біз сабан тойга нәтиҗәләр ясаячакбыз. Безнең студия кунагы Фирдус Зайнуллин. Фирдус, хәерле кечләр. Хәерле кечләр, крәш тартары. Соңгы елларда менә шуннан да инде бош батырларга игътибар зур. Һәм син мәйданны бирмисең диярлек, Яшел Үзәндә үзеңнең 10 тапкыр чемпион калдың. Аннары инде быел Болгарда узган. Менә шулар турында сөйләле. Елдан ел синең өчен әлеге җиңүләрне яулау нәрсә ул? Елдан ел горурлык инде сабантылары туып. Быел Яшел Үзәндә 10-нчы тапкыр калдым батыр. Безнең шәһәргә дә 90 ел юбилей булды. Шуңа күрә 10-нчы тапкыр калуым бик шат мин. И һәм дөнья кубогы үтте Болгар шәһәрендә. Анда да беренче урын яуладым. Анда ислам дин кабул итүгә 1100 ел уңайнан үткәрелгән иде. Менә ул ярышны ничегрәк бәялисең? Сабан туйларны инде нәрсәчек узасын беләсең. Ә менә бу дөнья кубогында үзең өчен нәрсәләрне ачтың менә? Монда дөнья кубогына төрле илләрдән киләр көрәшчеләр. Шуңа күрә төрле илләр белән көрәшәбез. Безнең Татарстанда инде сабан туйлары да безнең көрәшчеләр белән көрәшәбез. Татарстан егетләре белән, һәм Россия егетләре белән. Монда уже бөтен илдән көрәшчеләр җыела. Менә кемнәрне әйтер идең? Кайсы илләр аеруча көчле көрәште? Казахстан, Киргизиялар, Монголия, Туркменистаннар, Акшазинләр киләр көрәшчеләр. Ком өстендә дә яңа көрәштерен тәкъдим иттеләр. Менә ничегрәк булды анда көрәшергә? Авыр идеме? Ничек ияләндең әлеге көрәшкә? Болгардан соң безнең дөнья чемпионаты булды Мингәр авылында. Анда менә беренче дөнья чемпионаты кымда көрәш буенча. Үстерде кызык көрәш инде. Кымда көрәшәсең яланыя. Һәм өсте футболка да юк. Сергенен дә тасың. Бүтән төрле кыска захват кебегрәк. Кыска захват белән тасың да и сразу действие шәрәк кирәк. Сиңа авыр булдымы ул, әле җиңелрәкме, ничегрәк менә ияләнергә? Сразу нападение китәсең, сразу шәп китәсең дә. Кымда авыррак инде. Аяклар да безнең тяжларга кымда аяклар да бата. Аннары бит инде рәсми турнирда мәсәлән шул ук келәм өстендә көрәшәсең, сабан туйларда җир өстендә дә көрәшкәнең бардыр. Һәм монда ком өстендә. Менә нәрсәсе белән аерыла ул? Монда бит инде шул ук күтәреп алуларында башкару икенче төрлерәктер. Менә синең өчен кайсы күңелеңә якынрак дип әйтик? Безгә инде җиңелрәк коверда көрәшергә, матада, кымда инде урак көрәшергә. Без инде өйрәнгән чиремдә көрәшергә, коверда, матта көрәшергә. Ә җирдә көрәшү менә сабан туйларны чирем өстендә ничегрәк ул авырмы шулай ук? Кемдер әйтә бит киресенчә, сабан туйлар, менә шун дөрес сабан туйлар, алар келәмдә түгел, ә менә чирем өстендә башкарылырга тиеш дип. Син килешәсең бу фикер белән? Мин килешәм, чирем өстендә көрәшү кызыграк үтә. Анда уже ковер юк, коверда бит көрәшә башлыйсың. Алып ыргытасың да за ковром дип саныйлар. А монда чиремдә көрәшкәндә за ковром юк монда, хоть әллә кайрыгыт кешене. Шуңа күрә чиремдә үзгә төрле көрәшне күңеллерәк. Аннары кайбер көрәшчеләр рәсми ярышларда да җиңә, сабан туйларда да, менә җиңел үлчәүдәгеләр инде сабан туйларда ләни ота алмый. Менә ничек уйлыйсың, хәзер чикләр бетерелә башладымы? Кайбер районнарда без күрәбез, чемпионнар арасында 70, 80, 90 килолы спортчылар да бар. Менә бу нәрсә дигән сүз? Көрәш үсә бара дигән сүзме безнең? Син үзең ничек уйлыйсың? Нәкъ менә киләчәктә җиңел үлчәүлеләр абсолют батыр исеменә күбрәк лаек булмасмы? Һәрбер көрәшче әзерләнеп килә инде, 70 кило булсын, 60 кило, 80 кило, һәрбер үз весын утасы килә. Һәм абсолютно утасы килә инде. Зур бүләк тастырып килә, тәкә, һәм бүтән төрле зур бүләк. Сабан туйлар дип сүзне башлаганбыз икән, әйдә синең белән бергәләп, син көрәшкән сабан туйлардан һәм башкаларыннан видео репортаж карыйбыз. Salam alaikum wa rahmatullah. Krasna dam selam. Bunda көрәшкә. Bilgilerin beylep, bütün Россия yarışları beylegen gelir 3 minut şista vakit verip körüşler. Yan Yaksudiya Ruslan Mamatov Perm ülkesinden İsep Hazırga 2'ye 1. Поздравляем абсолютного батыра, абсолютного победителя всероссийских соревнований по поясной борьбе «Крымаш». Аплодисменты абсолютному батыру наших соревнований. Весовой категории 70 кг. Амантбек Чуваев, Таджикистан. И Эмиль Зигашин, Россия, Санкт-Петербург. Весовой категории 75 кг.
Победителем Кубка мира в ОКРН 2022 года в абсолютной весовой категории становится Фердос Зайнуллин, Россия. В абсолютной весовой категории Кубка мира 2022 года по поясной борьбе КРН. Гадәттә, кайбер спортчылар менә ничектер җәй айларын инде җиңелрәк уздыра. Мондай ярышларда һәр даим шөгыльләнеп килсәләр, җәй көне ял итәргә мөмкинлек бирәләр. Син ничек, җәй айларында ял итәсеңме? Әлбәттә, җәй көне ял итәбез, чыгабыз семья белән природага, дус-малар белән, көрәшчеләр белән җыелабыз. Менә бер ай ял итәбез, аннары сентябрьдә башланабыз. Тагы әзерләнергә ярышларга. Аннары бит инде зур үлчәүдә көрәшүчеләр, аларның күнегүләр үткәрүдә башкачарак. Сез бит мәсәлән шул 60 кг, 70 кг белән бер тигез дәрәҗәдә әзерләнә алмыйсыздыр. Монда бит инде спарринг партнерлар дигән төшенчә дә бар. Менә сиңа үзеңә ничегрәк әзерләнү? Үзең көйлисеңме, тренер белгилеме? Ничек уза гомумән менә бу әзерлекләр? Ну, Фарид Сагудинович та булыша инде. Ул минем тренер, беренче тренер һәм хәзерге вакытта тренер. Күнегүләр бирә, өйрәтә, и спарринг партнерлар бар инде минем. Шул бергә әзерләнәбез шул. Ә үзең кайларда хезмәт куясың бүген, кайларда эшлисең? Хәзерге вакытта Зеленский спорт школада эшлим. Асинова бистәсендә спорт комплекста. Бу сиңа ярдәм итәме менә физик форманы тотарга? Гадәттә, менә мондай башка төрле эштә эшләүчеләрнең вакыты калмаска мөмкин көрәшкә. Син монда инде эш белән спортны берләштерәсең диярлек. Менә ярдәм ничегрәк ярдәм итә ул сиңа? Ну, мин яшь маллар белән шөгыльләнәм, шәкертләрем, яшь маллар быел тоже күп җирдә сабантуйларда көрәштеләр, җиңүләр яуладылар. Шулар белән бергә көрәшеп, шөгыльләнеп, спортзалда бер 3-4 сәгать вакыт үткәрәбез инде. Һәм сиңа иң еш бирелә трансферларның берседер инде ул. Менә үз гомереңдә ничә машина оттың? Һәм ничә тәкә оттың? Санаганың бармы? Машинаны санаган бар, 16 машина һәм 150-дән артык тәкә. 150-дән артык. Ничә тә бетерәсең ул тәкәләрне? Тәкәне инде җыелып, утырып, ашлар пешереп, батырлар белән җыелабыз, бергәләп ашыйбыз. Ә машиналарны нишләтәсең? Машина кайсыларында үзем йөрим, кайсыларын сатам. Соңгы елларда бит әле менә шу машиналар тирәсендә дә бәхәсләр күп. Кемдер әйтте, лотереяга уйната башладылар, кайберләре мәсәлән җиңел үлчәү авырлыкларына да бирә башладылар, баш батырга бирмичә. Аннары инде электән бәхәсләр килә, менә шул батырлар арасында сөйләшүләр турында. Син ничек карыйсың бу мәсьәләгә? Көчлеләр җиңеп, нәкъ менә баш батырга бирелергә тиешме ул машина? Ну, электән бабайлар көрәшкән бит, баш батырга булырга тиеш. Лотерея бер кайда уйнаманнар. Ул лотерея минемчә дөрес түгел. Кем көчле шул җиңәргә тиеш. Ә җиңел үлчәү авылдагыларына нишәргә? Менә алар үз гомерләре буе көрәшеп, чемпион калып, үзе чарлыклан алар гомер буе машина ата алмый дигән сүзме бу? Ну, алар Үзбәкстанда батыр кала бит. Алар да батыр санала. Димәк, элеккеге традицияләр яклы инде син, шулаймы? Да, элеккеге традицияләр. Ә менә көрәш үсеше дип әйтәбез без, шулай ук менә Сабан туйларында да, менә кемнәрне билгеләр идең? Безнең көрәш җитәкчелегендә аңлыйбыз, федерация җитәкчесе Марат Гытыфул Әхмәтов зур тырышлык куя. Тагын кемнәр хисабына бүген көрәш үсә? Менә син үзеңнең тренерыңны әйттең, Фәрит Шәйхетдин, ул шулай ук зур эш башкара. Тагын кемнәрнең исемнәрен әйтер идең син безнең көрәшне үстерәләр бүген дип? Һәрбер районда район башлыклары булса, көрәшчеләргә кайсылары контрактта да көрәшчеләрне контракт заключательләр, шуңа күрә поддержка бар инде көрәшчеләргә. Аннары Татарстанда контракт дип әйткәнсең икән, кайбер көрәшчеләр бер районнан икенчесенә дә күчеп йөриләр. Мәсәлән, бер районда туалар, икенчесе өчен көрәшәләр, аннары башкасына күчергә мөмкин. Синең белән моңа мөнәсәбәтең. Чөнки кемдер әйтә, бу булырга тиеш, кайсы район сиңа яхшырак шартлар тудыра, шунда әзерләнә тиеш. Кемдер әйтә, син бер районда тугансың икән, син шуның өчен генә чыгыш ясарга тиеш дип. Син ниндирәк фикердә торасың? Минем үзем фикерем, менә кая тугансың шул районда. Шул район өчен көрәшергә тиеш. Менә үзем мин Зеленский районда туган, Карау җалында. Менә Карау Зеленский район өчен көрәш, шуңа күрә. Син гомерең буе димәк тугры калдың әлеге районга. Да. Аннары шул ук кайбер көрәшчеләрдә, мәсәлән, Сабантуй турында сөйләшәбез икән, башка район вәкилләрен кертмәскә диләр. Кемдер әйтә, бөтенләй профессиональ спортчыларны аерым көрәштерергә, спорт ярышын аерым дип. Син ничек уйлыйсың? Аерырга кирәкме гомумән көрәшчеләрне? Кайсыдыр районына карап, яисә инде анда профессиональ. Ну, район Сабантуйларында читләрне кертмәскә кирәк, потому что ул елы буе район ярышларына йөрилмалы. Шуңа күрә ул бит дан жаклы район өчен. Шуңа күрә читләрне кертмәскә дип уйлыйм район Сабантуйларына.
сөйлеше башладык, Яшел Үзәнгә тугры калам дип. Тагын бер кат искә төшерик тамашачыларга. Ничегрәк башланып китте синең көрәш юлы? Син инде спорт династиясе вәкилеме, әтиеләрең, бабаларың көрәштеме? Гомумән кемгә карап син милли спортны сайларга уйладың? Минем дәүтләр дә көрәште, әти дә көрәште, шуннан поколение белән бирелде миңа көрәш. Зирандовский районыннан һәм Чувашия шәһәреннән алыннан минем дәүти Билалов Фазыл дигән китапларда язылган ул бик каты көрәшдән саклаган. Һәм сезнең әле синең инең дә көрәшеп йөрде, хәтерлим, мин аны бергә бер спортзалга йөрдек без Рөстәм Зайнуллин белән. Ул әле дә көрәшәме? Бер туганым көрәшә, ярышларга бик чыкмый, сабантуарда көрәшеп ала. Үзебезнең район сабантуына килә, 1-2 сабантууда елына. Димәк, монда әле күңел тарту да бара тиеш. Менә син инде озак еллар көрәшәсең. Туйдым дип уйлаган фикерләр булмадымы? Юк, баканды фикер юк. Менә җәй башына уже сабантуйны көтеп утырасың. Качан сабантуйга барырга дип. Һәм тиздән безнең инде җәй айларыннан соң рәсми ярышлар башлана. Менә кайсы ярышны йөрүчә көтәсең? Монда бит инде хәзер элеккеге авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы призына урынына федерация кубогы барлыкка килде. Татарстан чемпионаты, башка спорт төрләренә аермалы буларак, безнең Татарстан чемпионаты авырак диләр Россиягә караганда. Син кайсы ярышны йөрүчә көтәсең? Мин, конечно, этот беренче ярыш безнең самый данлыклы ярыш инде Татарстан беренчелеге. Татарстан беренчелегенә Россиягә барасың. Россиянең дөнья чемпионатына барасың. Шуңа күрә Татарстан беренчелеге минем фикерем буенча беренче урында тора. Кайбер көрәшчеләр әле Муса Җәлил истәлегенә үткәрелү турнирында билгеле. Аңа шулай ук ничегрәк карыйсың? Ул да данлыклы турнир дип санала инде. Аны тоже бик зур дәрәҗә санала. Нары яңа сезон булгач, менә шулай ук ниндирәк максатлар куясың? Елда менә җиңеп, шул ук бер үк дәрәҗәдә булып, көндәшләрне җиңү авыр биреләме сиңа? Яшь бара инде, хәзер елдан-ел авыррак бара, яшьләр үсеп бара. Соперничество күбрәк безнең абсолютно весовой категорияда 100-дан югары. Кемнәр бар менә? Кемнәрне әйтергә мөмкин? Яшь көрәшчеләрдән бүген нәкъ менә авыр үлчәүдә инде әкренләп киләчәккә көчле халәттә килә дип. Кемнәр бар менә? Кемнәрне әйтергә? Менә Шалымов, Ранис Гелездинов белән соңгы 2 ел Татар беренчелегендә финалда көрәштек. Ул менә талантлы егет үсеп килә. Тагын кемнәр бар менә башка районнардан дип. Чамалары бар. Яшь алар тоже яшь малар әле. Фархат Файзуллин тоже әле бирми. Ул да аны да ветераннар исемлегенә кертергә буладыр инде, әйе. Ул да пока тотып тора, тоже весны яшь соперник дип санала. Аннары бит инде үзең генә көрәшмисең, башкаларга да көрәш төрләрен төшендерәсең, тренер булып эшлисең, менә нәрсәгә игътибар итәргә тырышасың? Бүгенге яшьләргә менә нәрсәләрне бирергә, нинди көрәш төрләрен өйрәтергә тырышасың? В основном инде яшьләрне что башта Сергей тора өйрәтәсең, аннары скорость күбрәк булсын. Безнең көрәштә бит скорость кирәк. Физик яктан да карый инде. Ярышларга күп йөри безнең турнирларга йөрмәсәң результат булмый. Үзең чагыштырасыңмы менә үзең көрәшә башлаган елларны һәм хәзерге көрәшчеләрне менә аерма сизеләме беренче? Хәзерге көрәшчеләрнең бөтен шартлары да бар, ләкин аларның теләкләре зурмы чемпион булу? Хәзерге яшьләр теләкләре бик безнең кебек вакытта түгел. Аларның бар спортзалга бик сирәк теге бөтенесе фанатизмда йөрмиләр. Бик сирәк маллар бар. Уңышлар теләп калыйк, сиңа да озак еллар көрәшеп, чемпион калырга насыйп булсын. Шулай ук инде үзенең шәкертләреңә дә киләчәктә көрәшне үстерүгә керткән өлешең белән дә һәм гомумән районны горурландырып, туганнарыңны, тренерларны горурландырып яшәргә ясын. Рәхмәт. Рәхмәт, сау булсын. Бездә кунакта күп тапкырлар Сабан туйлары һәм рәсми ярышлар җиңүчесе Фирдус Зайнуллин иде. Безне исә алда җәй айларыннан тыш рәсми ярышлар көтәчәк. Батырлар тапшыру исә төгәл 1 айга сау булаша. Исән-имин булыгыз.